Әлмәс ауылының Күппер урамындағы өмір кисірусі Хабире инәй 100 яшьлек юбилейін қаршыланы. Республикабыздың яшьтәше, районыбыздың иң улы кешеһе, ак инәйебез Хабире Әхмәдия кызы Аетова үзенең 100 яшьлек юбилейын асык йөз, йылы хатирәләр һәм яхшы кәеф менән каршы алды. Теремек, уңган, бар кешеләр тик яхшылыкты гына күрә белгән инәй менән һөйләшүе үзе бер бәхет. Бала сақтан кисергән тормыш авырлыктарын да кадерләп искә ала ул. Инәй менән һөйләшкән арала тәү башлап бала сак, үсмер, яшьлек йылдарына сәяхәт кылабыз. Күп балалы гаиләлә тәүге бала булып туган Хабире Әхмәдия кызы бәләкәйдән эшкә әрһез була. Мен бала сагымны ошо авылда туганмын, ошо авылда яшәп, мара ошо күнгә җиттем, Аллага шөкер. Әсәйемнең иң баш балаһы дип булганмын. Мин Әхмәддин Сәлимә шул 5 авылда булган булды. 7-нче сыйныфты тамамлаган үсмер кыз тәүге эш юлын колхозда ер үлсәүсе булып башлай. 7-нчене беткәйнек, мине элек бит утау бар ине, хатын-кызларга кунбагыш, нимә утайлар. Шуга теге сажинде беләгедер ул, таяк үлсәй торган, элекке. Ерде үлсәп сажин чыгаралар. Шуны бирделәр миңа, яланга ашытчы итеп куйдылар. Иң беренче эшем. Эшләп, дәрек шул яйының эшләрен без бетергәч, көдөглеккә мине кассир итеп, штабат итеп, конторга алдылар. Безгә грамотно бит инде анда. 7-нчене биттек, башкалар юк. Ташыным, шулардан һөтен үгедгә фелекләр утыртып һөт белән шул һөтте ташыным. Шуннан һуң һөтте ташып үгед белән утыраһың, үгедең бызыкай итә. Феләгин ыргып кала. Ой, күрмәй калам. Тормыш юлы авыр булһа ла, агынәйебез 7 балага гомер бүләк итә. Кызганыска каршы хәләл ефете Гыният Сөнгать улы был дөньяларда иртә калдыра. Бүгенге көндә инәйебезнең 7 балаһы исән, 18 яньянсәре, 32 бүләсәре, хатта 3 туасары бар. Гаиләләр 8 бала үстек. Сезгә бик зур рәхмәт инде. Минең балаларымда да карашты. Балаларның балаларын да карай ошо көннәрдә. Рәхмәттән башка бер сүз юк инде. Зур рәхмәтлебез бөтәбездә. Бездә аякка бастырып, олы юлга чыгарды. Бүген әсәйгә 100 яшь тулды. Ага тагын гомер, һаулык теләйбез. Аллага шөкер, үз аягында йөри. Инәйнең туган көнендә котлаусылар бик күп булды. Авылдаштары, тугандары, балалары. Был мәртәбәле көндә Хабире Әхмәдия кызын хатта район хакимиятеннән дә килеп котланалар. Районыбызның ветерандар советы рәисе Ирек Кинябай улы инәйне котлап киткәндә, апай, һиңә Путин үзе хат ебәргән дип куандырды. Мына Кремль, Москва, Кремль дигән юбилеем. Сәскәләр, бүләктәр, истәлеккә фотолар төшү. Урындагы мәдәният хезмәткәрләренең йырлы моңлы күстәнәсләре мәңге хәтердә калды. Бұның иш саралар йылда кабатланмай тиергә була. Аслык, гарәсәтле хугыш йылдарын күргән олы буын вәкилләре йылдан йыл кәми бара. Уларның хөрмәтен бүген күреп калу, ярдәм кулы һуҙыу безнең изге бурысыбыз.